Ямлы көздең сағу күндәре төрле буяуларга мансылган мәлдә. Соньяп авылында гомер кисерүсе дөньялағы иң кадерле кешебез Нияз Әухави улы Төхвәтуллинды 55 яшьлек матур гомер байрамы менән тәбрикләйбез. 1964 елның 27 сентябрендә дөньяга килә ул. Соньяп авылы мәктәбен тамамлап, Мора һөнәрчелек училищеһында белем ала. 1980 елда армия сафтарында ир-егеттәр бурысын аткарып кайтып, туган авылында хезмәт юлын башлап җибәрә. 1987 елда Муса авылы һылыуы безнең әсәебез Зәйтүнә Марат кызы менән сәстәрен сәскә бәйләйләр, гөрләтеп туй яһайлар. 3 балага гомер бүләк итә безнең кадерләребез. Кызлары Альбина Ырымбур өлкәһенең Владимировка касабаһында тормыш иптәше менән гомер итәләр, ул үстерәләр. Улдары Илфат Ишембай нефть колледжын уңышлы тамамлап, әлеге көндә Себер тарафтарында эшләп йөрий. Әкесе улдары Инсаф Мәләвез калаһында, тик яхшы билдәләргә генә өлгәшеп, 9 класста укып йөрий. Аллага шөкер, ата-әсәебезнең кулга-кул тотынышып, барыһына ла өлге булырлык итеп яшәүләренә лә 32 ел. Ирмен тигән ир-егет үз гомерендә өй халырга, ул үстерергә, агас ултыртырга тиеш диләр. Безнең кадерлебезнең иһә бынамын тигән 2 улы бар. Агастар да ултыртты. Үз кулдары менән зур якты өй халып сыкты. Кулдары алтын уның, оста итеп буралар бурай, матур итеп йырлай да ул. Һөйүкле хәләл гифете, балалары өсөн таянырлык, хәстәрлекле атай, ияне ислам өсөн ягымлы олатай. Ошу ямлы 55 яшың тулган иртәлә һине юбилеең менән тәбрикләйбез һәм безнең өсөн кылган изгелекләрең, без дип янып көюең өсөн мең рәхмәттәр әйтеп, һинең алдыңда баш иябез. Килер көндәреңдең аяз, якты, эшләреңдең һәр сак уң булуын теләйбез. Балаларыңа, барлык тугандарыңа үрнәк, зур таяныс булып, әсәебез менән тату, бәхетле һәм озын гомер итәргә язһын. Ашкынып та, һагынып та кайтам, туып үскән йортым ояма, күңелем тулы шатлык, әлдә әле якындарым бар дип дөньяла. Тәдрәләрдә уттар балкып яна, атай сыга капка асырга, югергеләп әсәй табын кора, тәмле аштар бешерә ашарга. Күз нурыңды түктең безнең өсөн, йөрәк йылың булды, гел юлдаш, шатлыгыбыз арта һиңә карап, безнең өсөн бәхет һин булгас. Рәхмәт атай һиңә, мең рәхмәт, шат күңелдәр менән гомер ит, ергә кояш нисек кәрәк булһа, һин дә безгә шулай кәрәк бит. Хөрмәтле Нияз Әухави улы, якындарыгыз ихлас күңелдән язылган теләктәренә кушып, моңлы йырда тапшыруыбызды һорайлар. Рәхим итеп тыңлагыз. Атайлы йорт, атлы йорт, төҙөк ипле маллы йорт. Атайлы йорт, кунаксыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усагында үлмәк ут. Арбалы йорт, салгылы йорт, был йорттан ис китмәс кот. Ғөрф-ғәдәтен һаклаган, нигеҙле йорт, нурлы йорт. Балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян мыллы, йырлы йорт. Ғөрф-ғәдәтен һаклаган, нигеҙле йорт, нурлы йорт. Балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян мыллы, йырлы йорт.
Ике тупан каршы алган, табынылы йорт, тугансыл йорт, фатихаһын биреп калган, бисмиллалы газиз йорт. Гырб-гадәтен һаклаган, нигедле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тальян муллы, йырлы йорт. Гырб-гадәтен һаклаган, нигедле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тальян муллы, йырлы йорт. Балалы йорт, курайлы йорт, тальян муллы, йырлы йорт. Атайлы йорт, изге йорт. Атайлы йорт, изге йорт, был йорттан һис китмәс.